Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар! Атна информацион программасын Җырлы бүләк тапшыруы алыштырды. Сезгә хәерле ямьле кичләр теләп, тапшыруга килгән хатларны укыйбыз. Хөрмәтле Саба телевидениесе хезмәткәрләре! Алтынчы февральдә Кукмара районы Өлге авылында яшәүче кодабыз Низамиев Илгиз Сәләхетдин улына 60 яшь тула. Без аны бу олы юбилее белән чын күңелдән котлыйбыз. Олы йөрәкле, киң күңелле, кешелекле, ярдәмчел, сабыр, хезмәттәшләре һәм авылдашлары арасында зур абруй казанган кеше ул безнең кодабыз. Тормыш иптәше, балалары, киленнәре, оныклары, туганнары өчен ул зур терәк, ышанычлы дус, иң якын бабай, туган. Без аңа ихлас күңелдән нык сәламәтлек, озын гомер, күңел тынычлыгы, күңел көрлеге, Асия кодагый белән тигез, рәхәт, матур тормыш телибез. Улларының, киленнәренең игелеген күреп, оныклар шатлыгына сөенеп, хәзерге рәхәт тормышның бәрәкәтен күреп, озын-озак еллар якыннарыңның күңел җылысын тоеп яшәвеңне телибез. Туган көнеңә тагын бер теләк, мәңге яшь бул, мәңге яшь бул, картайма бер дә. Сине яратып һәм хөрмәт итеп, Саба районы Оет авылында яшәүче кода-кодагыең Фәнил, Фирдәвес һәм Гөлназ кодачаң. Безнең теләкләргә шулай ук Асия кодагый, Илшат, Гөлия, Илфар, Гөлия һәм оныкларың да кушыла, дип нокта куелган әлеге тәбрикләү хатына. Кошларга да канат үскәч. Шулай ук залда утыручы яңа гына өйләнешкән парларыбызга туй бүләге итеп тә юллыйбыз. Борчылса да безнең күңел янда тоту мөмкин түгел, тик бәхетле генә булыгыз. Борчылса да безнең күңел янда тоту мөмкин түгел, тик бәхетле генә булыгыз. Тик бәхетле генә булыгыз. Тик бәхетле генә булыгыз. Бәхетле булыгыз, балалар. Игелекле булыгыз, балалар. Бәхетле булыгыз, балалар. Тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Байлар Сабасында яшәүче Наҗия Хәсәнша кызы белән Флорид Ибраһим улы Әлмөхәммәтовларның бергә гомер итүләренә 50 ел. Әби белән бабаебызны алтын туйлары белән котлыйбыз дип башланып китә безнең тапшыруга килгән чираттагы хат. Кадерле әбиебез, кадерле бабаебыз! Сезне чын күңелдән гомер бәйрәмегез, алтын туегыз белән котлыйбыз. Гади дә сез, кешелекле, юмарт һәм изге күңелле. Безне сөендереп, киңәшләрегезне биреп, күңел тынычлыгы белән яшәргә язсын дибез. Ходай сезне сәламәтлектән аермасын. Гомер үтә диеп кайгырмагыз. Биргән сезгә Ходай сабырлык. Киңәш, ярдәм кирәк чаклар була. Әле дә сез бар үрнәк алырлык. Безгә канат, олы терәк булып, гөрләп яшәгез гел шатлыкта. Сәламәтлек, ак бәхетләр генә юлдаш булсын сезгә тормышта. Кадерле әбиебез һәм кадерле бабаебыз! Сәламәтлекнең ныгы, гомернең озыны, шатлыкларның гел олысы насыйп булсын сезгә. Сез бик күпләргә үрнәк булырлык гомер юлы үтәсез, халык арасында зур абруй казандыгыз. Гомер юлыгызны ахыргача гел янәшә атлап, тигезлектә, бер-берегезгә терәк булып, авырлыклар килсә, бергә җиңеп, куанычларны бергә уртаклашып яшәгез. Инде безнең игелекләрне күреп, оныкчыклар сөеп, сәламәт булып, тыныч гомер кичерергә Ходай насыйп итсә иде диеп телибез. Кадерлеләребез! Сирәк кеше өлешенә тия, гомер буе булу бербөтен. Икең берәү булып олыгаерга, бер-береңнең аклап өметен. Бәйрәмегез белән котлап, әби-бабай сезгә дәшәбез. Һәрчак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Иртән сызылып аткан таңнар олы шатлык булып килсеннәр, килер көннәрегез тигезлектә, бәхет белән имин үтсеннәр. Пар аккошлар кебек яшәгез сез, бирешмәгез килгән картлыкка, киләчәгегез тагы да матур булсын һәм күмелсен бәхет шатлыкка. Яшәү шатлыгы сез безнең өчен, изгелегегез белән үрнәк сез. Авыр чакта сезгә таянабыз, безнең өчен һәрчак терәк сез. Яратып, оныкларыгыз Гөлгенә белән Илмаз, Ләйсән, Әдилә, Әмир, Адель, Люзия, Инзил дип нокта куелган котлау хатына. Умырзая чәчәк ата бер вакыт кына. Кышлар үтеп, язлар кайта бер вакыт кына. Күкрәп чәчәк аткан чаклар бер вакыт кына. Яшьлек вакыт, матур вакыт бер вакыт кына. Ярсу ташкын кебек чаклар бер вакыт кына, бер вакыт кына. Балалар үсте. Үстергән чаклар бер вакыт кына. Канатлар яңарткан чаклар бер вакыт кына. Күкрәкләрдән кошлар оча бер вакыт кына. Зур тормышлар кочкан чаклар бер вакыт кына. Алма кебек матур чаклар бер вакыт кына, бер вакыт кына. Сөер чаклар, сөелер чаклар бер вакыт кына. Имән кебек таза чаклар бер вакыт кына. Тимерләрне өзәр чаклар бер вакыт кына. Яңа йортлар ияр чаклар бер вакыт кына. Кешеләргә кирәк чаклар бер вакыт кына, бер вакыт кына. Безнең болай күрешүләр бер вакыт кына. Кунакларга йөрешүләр бер вакыт кына. Гомер үтә, бүген яши бер вакыт кына. Матур яши, белеп яши бер вакыт кына. Язмышларда язган вакыт бер вакыт кына, бер вакыт кына. Гомер үтә, бүген яши бер вакыт кына. Матур яшик, белеп яши бер вакыт кына. Язмышларда язган вакыт бер вакыт кына, бер вакыт кына, бер вакыт кына, бер вакыт кына. Җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итеп, чираттагы хатны кулыма алам. Байлар Сабасында гомер итүче әниебез Шәрәфиева Минзифа Ибраһим кызын 85 яшьлек юбилее белән котлыйбыз дип башланып китә ул. Гомер юлында борчу-хәсрәтләрне күп күрсә дә, әни тормышта үзе салган сукмактан тайпылмыйча, сынмыйча, сыгылмыйча, барысын да зур сабырлык белән үткәреп, барыбызга да үрнәк булып, матур итеп яши. Бүгенге көндә ул изге юлда, дин юлында. Аның күңеле изгелектә. Үзенең изге гамәлләре белән безне сөендереп яши. Кадерле әниебез, яраткан дәү әниебез! Безнең өчен бик тә кадерле син. Безнең өчен олы бер терәк. Сау-сәламәт, озын гомер кичер, син бит әни безгә бик кирәк. Син булганга безгә авыр түгел. Таңнарыбыз безнең бик тыныч. Әниебез, син булганга гына балкып тора безнең бу тормыш. Котлы булсын туган көнең. Һәр чакта бул син бәхетле. Яныбызда син булганга гына табып була олы бәхетне. Гомерләрнең кадерен белеп кенә яшә әле җирдә куанып. Олы бәхет, тазалыклар телик, калган гомереңә җитәрлек. Кадерлебез! Безнең күңелләргә изгелек иңдергән, йөрәк җылысын тигез бүлеп, бүгенге көндә дә безне уйлап яшәүче сөекле әниебез! Без сине бәйрәмең белән котлыйбыз. Кайгы-хәсрәт күрми, күңел тынычлыгы белән яшәргә язсын үзеңә. Тән сихәтлеге, иман байлыгы, гомерлек юлдашың булсын. Ходай сине рәхмәтеннән ташламасын. Игелекле тыныч тормышта яшәргә дә яшәргә язсын әле. Безгә биргән хәер-фатыйхаң, төпле киңәшләрең өчен мең-мең рәхмәт сиңа, әниебез. Ходай биргән гомереңне сәламәтлектә, тынычлык белән яшәргә язсын. Күңелеңдәге җан җылысының нуры сүрелмичә, Безгә яшәеш чыганагы булып торуыңны, бүгенге матур тормышка куанып, безгә, онык-оныкчыкларыңа терәк һәм кирәк булып яшәвеңне телибез. Кадерле әниебез, яраткан дәү әниебез! Гомер үтә, картлык килә дисең. Борчылма син килгән картлыкка. Игелекне күбрәк бирсен Ходай. Калган гомерең үтсен шатлыкта. Әниебез, безнең кадерлебез. Без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, Туган көнең белән котларга. Төрле чакны күргәнсеңдер, әни. Йөрәгеңдә күптер яра да. Киңәшчебез, терәгебез булып, Озак яшә безнең арада. Син бит, әни, яшәешнең яме. Безнең өчен олы бер терәк. Тыныч яшә, берүк исән-сау бул, син бит әле безгә бик кирәк. Зур хөрмәт белән, киленең Гөлсинә, оныкларың Альбина белән Рафаэль, Радик, оныкчыкларың Зиннәт белән Язилә. Әкрен генә сиздермичә яшьлек гомерем үтә. Күңелем бер дә картаймый, һаман да нидер көтә. Җырларда җырланса да. Нигә соң болай үземне канатлыдай хис итәм? Әллә яшьлегем кичләр әйләнеп кайтты микән? Картая мени соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Картая мени соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Мәхәббәт яшьләрдә диләр, була ул һәркемдә дә. Мәхәббәтсез яшәп булмый олыгайган көннәрдә дә. Картая соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Картая соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Хөрмәтле телевизор караучылар, Җырлы бүләк тапшыруын шушы урында тәмамлыйбыз. Сезгә исәнлек-саулык, күңелле ял сәгатьләре теләп калабыз.